Сіз Шаян ТВ телеканалында түйме тапшыруын қарайсыз. Біз оны яратып бас, әйді бас деп атыйбыз. Студияда мен Рүзәл Әхмәдиев һәм біз башлайбыз. Biz bugün üzere bir de beyli bulmağan vakıgalar hem faktlar arasında logik ilimteler urnaştırıp müzikal sıralarga cevap tabaşaqbız. Elbette bizning tapşırıda jingü için yaxşı keyif, müzikal eruditsiya hem elbette tüymege tiz basu kirek bulaşaq. Bugün bizde şun beyrem çıgarılışı eski Яңа ел hem elbette indi Гадәт буенча әлеге бәйрәмгә иң якын кешеләрне чакыралар. Һәм инде без дә үзебезнең иң якын кешеләрне, радио хезмәткәрләрен, әле алар безгә күршеләр дә чакырдык һәм алар белән бергә бәйрәм итәчәкбез. Әйдәгез, алар белән танышыйк. Беренче команда ул менә шулай туры килде. Егетләр командасы һәм аның катнашучылары Рөстәм Гайзуллин, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры актеры, Болгар радиосы алып баручысы һәм ул инде хәерле иртә дип әйтмәсә, иртән торып, инде гади татар кешесенең бөтен көне уңышсыз була. Ишетсә инде әйтсә, гомумән барысы да әйбәт, яхшы кәеф һәм башкасы. Һәм инде аның янында бик сәләтле егет, аның хөрмәтенә бер зур шәһәрне дә аңа шулай дип куштылар, Нурсултан дип. Һәм спортсмен, тэквондо белән шөгыльләнә Нурсултан. Алкышлар сезгә. Сәлам. Һәм инде кызлар командасы шулай булды. Халыкны татарның иң саллы кешеләренең тормыш әлифбасы белән таныштыручы журналист, Болгар радиосы алып баручысы Наилә Гыйбадуллина һәм аның оста биюче кызы, безнең Шаян ТВ каналының алып баручысы Камилә. Сәлам. Интернеттан бүтін мәгълүматны табып була, хәтта җырның эчтәлеген кертеп тә нинди җыр икәнен аңлыйсың. Ләкин кызганычка каршы интернет татарча җырларны алай таба алмый. Шуңа күрә без инде безнең катнашучыларыбыздан ярдәм сорадык, алар безгә ярдәм итәчәк. Һәм инде Яңа ел булгач, иске Яңа ел булгач, барлык җырлар да алар кыш белән, Яңа ел белән ниндидер өлкәдә бәйле булачак. Әйдәгез, беренче сорауны тыңлыйк. Гөлгенә. Бу җыр табигать күренеше турында бугай. Күп кенә кеше аны яратмаса да, җырчы булса булсын ди. Аны башкасы күбрәк борчый. Сөйгән яры белән мөнәсәбәтләренә бу күренеш кермәсен, үкенечкә калмасын. Мәгънәсе махсус. Егетләр. Табайлы шул. Егетләр, җитезрәк булды. Кайсыгыз җавап бирә? Буран белән бәйлеме бу? Буран белән бәйле. Сез бергә җырлый аласыз әлеге җырны. Тышта буран, Булса булсын, өйдә буран булмасын. Беләсеңме бу җырны? Юк. Атаң бу җырга клипта төште, лимузинда йөреп. Шуны да белмәскә. Менә бит нинди тарихи җыр. 2003 елда. Анда Нурсултан тумаган иде бит әле. Юк әле. Шуңа күрә белмидер ул. Башкаручысы Гөлнара Тимерҗанова. Гөлнара Тимерҗанова җавап кабул ителде. Хәзер инде без дөрес җавапны тыңлап китәбез. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Дәвам итәбез һәм икенче сорауга күчәбез. Окей, Гөлгенә. Бу җырны олылар да, нәниләр дә бик яхшы белә. Күбесенчә аны бәйрәм көнне җырлыйлар. Ләкин һәр бәйрәмдә дә түгел, аерым бер бәйрәмдә. Җыр агач турында. Шул агач әллә тылсымлы инде, җырчысы. Кызлар бу юлы өлгеррәк булып чыкты. Бәйрәм турында булгач. Бәйрәм турында булгач, җырчы без сине сагынып киттек ел буе, бәлки шул җырдыр. Бәлки шул җырдыр. Әйдәгез дөрес җавапны ишетик. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Шыршы без сине сагынып киттек ел буе. Шыршы без сине сагынып киттек ел буе. Син тагында матуррак бизәлгәнсең бу юлы. Син тагында матуррак бизәлгәнсең бу юлы. Әлбәттә, хәзер 21-нче гасыр таләпләр үсә, беләсез, Голливудта да таләпләр, анда афроамериканецлар да булырга тиеш, анда башкалар да булырга тиеш, Оскарны алу өчен. Шуңа күрә бездә студияда ак чыршы да бар, яшел чыршы да бар.
Білесің, нәрсе айтасы келе, бұл жырны бітен мен қатырлейм, біз бәлекей шақта ебет. Ол вақытта малайлар қоян болып кейін әйді, біз қор бүртіклер едік ебет. Қазіргіне ол? Қазіргіне екінші түрлі. Лекен жыры бет популяр, неше ел ұзған. Қоян дегеннен балалар бақшасында бүтін малайлардың шортикларында мұнда арттан түгәр қайыр бар. Аны кім нәрседен ясам, кімдір бүріктен, кімдір мұнда тегі йоқолардан ясам. Қор бүртіклері неше кесіп, ойыншықларын, тетейлерін вақлап, сейбеп, шуны мотор етіп келген қатырдың. Киіндірелер еді. Міне бет, нендей экономия заманы еді, әйме қазіргі уақытта артық көп сұрайлар бұғай. Лекен шулайда әліге болашақ, менімше бик те бәхетлі болды. Олар әліге хатирелерге бирилеп, инде үзләренең бер бал алганнарын онытып та җибәрделәр бугай. Сезгә бер бал бу дөрес җавап исә бергә бер. Һәм әле безнең тагын бер сорау бар. Гөлгенә. Окей, Гөлгенә. Бүген иртән уяндым, кар ява. Шуны күргәч, башымда бер җыр йөри башлады. Ләкин сүзләрен төгәл хәтерләмим. Бу җырның башкаручысы явым-төшем турында сөйли. Шул явым-төшем башкаручыны сөйгән яры турында уйланырга мәҗбүр итә. Сагындырды, күңелем сиңа ашкына ди. Ләкин ни өчендер әлеге һава торышы башкаручының сәламен адресантка кадәр алып барып җитә алмый. Шул җырны табырга иде. Булгар радиосына шолтыратып куярга сырыйсы иде. Әйдәгез. Бары тик мин белмим, конечно. Бары тик анда күңелем сиңа ашкына дигәннәр. Бу инде бигрәк якын бу сүзләр. Күңелем сиңа ашкына ышып килгән яннарыма. Буны Камиля, син бу җырга каян белмим. Әти җырлаган иде. Әти җырлаган иде. Ышып кил Наилә яннарыма. Яки Камиля, кем белә? Дөрес микән белмим. Дөрес микән, юк микән? Әйдәгез тыңлап карыйк. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Менә бит без хәтта әтиәниләр гомумән үзебез нәрсәләр шунда җырлап йөрергә мөмкинбез, ләкин бала бит аны сеңдерә, баланың бит ниндидер психологик травмасы барлыкка килә. Теге яшьләрчә әйткәндә бездән сиңа респект. Тур ахырына якынлашты һәм исәп 2-1 кызлар файдасына, дуслар. Афәрин кызлар. Кызлар. Икенче тур арттан алга дип атала һәм инде без танылган җырларны арттан алга әйләндердек, командаларга инде нинди җыр икәнен белергә кирәк булачак. Яңа ел символы ул чыршы, инде җырлар гомумән агачлар турында булачак. Бу сезгә әзрәк җиңеләйтү өчен әлеге турны. Димәк, башлап карыйк беренче композиция. Миләшләрем. Нишегәле? Аксу Хисамиева җырлый заманында. Заманында. Халидиновның. Кем генә җырламады? Насып кем генә җырламады тота. Миләшләрем. Ник лайнаны сез алай итәсез кем генә дип? Ярый, ул заманча әлбәттә. Һәрберсенең үзенчәлекле җыры, шулай бит. Бик матур җырлар барысында. Ничек соң әле Миләшләрем, сез минем Сәрдәшләрем. Димәк, җавап кабул ителде. Һәм инде әйдәгез дөрес җавапны тыңлап карыйк. Миләшләрем, сез минем сәрдәшләрем, йөрәктәге сагышлардан түгелә күз яшьләрем. Миләшләрем, сез минем сәрдәшләрем, йөрәктәге Бар иде бит. Менә миңа истә калган шул Аксу Хисамиева җыры белән. Ул радиода бик популяр иде, элегрәк. Менә шул истә калган. Исәп 1-0 һәм без
ikinci sıraya geçeriz. Işleyin. Rüstem, sizning qo'lingizga qarab qo'yamman, nardan birda bir knopkaga qarab qo'yamman. G'afu et meni tiyma zinhar uchun, g'afu et meni tiyma. Shuning uchun senga Necha yil radioda ishlab, endi Rüstem jonsiz aybirlar bilan da сөйләшергә өйрәнде. Кая барасың? Монда инде бу җырны ничек әйләндерсәң дә. Алмагачлары? Алмагачлары, җыр алмагачлары, ничек керәксең әле алмагачлары? Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый сагындыра башлады. Афәрин. Нурсултан, синең алай-булай алмагачны аягың белән тиеп төшергән юкмы теге? Тыквандода шулай ишулай. Ел гадәттә алманы шулай җыя, бакчага чыгып. Кәберне китереп тартады. Агачына тартып куяла, аннары булай. Тиз генә. Ярый, әйдәгез дөрес җавапны тыңлап алыйк. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый сагындыра башлады. Алмагачлары, сайрый сандугачлары, сайрый сагындыра башлады. Әгәр дә күбәләк җырында алмагач яки башка агач булса, бәлки без аны куйган булар идек, ләкин монысы бик тә туры килде. Исә бергә бер әлеге турда безнең тагын 2 сораубыз бар. Һәм ничек булыр микән? Өченчесен тыңлыйбыз. Басылган икән. Кайнауган, кайтасы юлларыма. Шуны түгел юкмы? Ярак кайтамын. Кем җырлый икән беләбездер инде аны? Салават Закиев Фатхетдинов. Җавап кабул ителде, башка вариантлар. Тик дөрес түгел. Әйдәгез дөрес җавапны тыңлап алыйк. Кайтасы юлларыма. Кайтасы юлларыма, әлі ятларда булсаң да, кайтырсың кулларыма. Исә 2-ге 1 әлеге турда һәм без киләсе композицияны тыңлайбыз. Seni şundan mı? Cevap yok mu? Yok. Ağaç turunda nende jırları var gılmen? Balık jırları, balık jırları. Nende ağaçlar var? Almağaçlar buldu. Almağaçlar köp indi. Şumurtlar köp, şumurtlar turunda bir köp jırlar. Birligen var indi. Birligen ağaç bulmasa da iyi şunda. Kırtırga bulayın jırlar var birligen. Bulayın da iyi. Şırşayan da öse butursa. Şırşayan da iyi. Koyun var indi. Bu indi свежий жыр түгел деп айтты. Bu da mileshlerim sımanırı gayme koşandır bik motor jırlandı, onlar tağın jırlandı, yaڭa aranjировкалар yazıldı. Bik köp onu jırladılar. Gel jırlılar da jırlılar. Hazır bunun cevabını iskəş. Şulu yemetin oldu beyde. Şək misin? Şək misin orta. Cevap yok mu? 1, 2, 3. Әйдәгездер cevabını tanıyınız. Dağlı gelip tura. Bu beni bir korasan olmağaçlar şekilde koysaktan tımasan nasıl? Şunu oyunda. Telesinde hatırlayın onu. Mene bir жерде deyip aytkan bulsalar, belki bulgan bular idi. Alға таба devam edemiz. İsep şulay yok, özgərişsiz. Hem biz tağım bir жерini tanıyız.
Әйдәгіз? Білем екен, шымырт. Шымырт? Шымыртым. Шымырт турында бар бұға енді. Yok ма? Шымыртым. Ну, мұнда біз шымырт турындағы мән бик көп ақмайлар да, ол түгіл ме? Ақпағыдалар өсен. Қойсы шымырт, қойсы ұрамда өсе ол? Кім аның шымыртын оши? Менде жігітлер? Мен де, Қоза жігітлері жырлаған шекілі де, міне әзірек күйлері бар. Кібік сыман шекілі. Қозан егіті шымырт. Қабыл ие біз ме? Қозан егітлері шымырт деген жырс. Әлі сирин, әлі шымырт сонда білмейм. Бірсін ұқсайды егіне сирин ме шымырт ма? Әйді шымырт болсын. Шымырт болсын, білмейм әйдегі стыңлап барек қарырға керек. Бәлкі сізде түгелірек вариант болса, Еске ашмай жоқ. Нұрсұлтан? Әти білмегеш, мен точно білмеймін. Әти білмегеш, мына бит әтінің авторитеті. Әйдегі стыңлайбыз. Akşamlar şaşkası, yaşlığım girdesi. Sen benim yaşlık yazım, unutmam seni lazım. İlnak жырлый. Кім әлі фамилиясы? Фархуллин. Әлігі турда исәп 2-ге, 2 қызлар әфәрин сізге жиылдығыз. Һәм енді әлі біздің тағын бір тур қалып бара, міне анда барсы да енді хәли тілешер. Үшінші тур «Аңла мені» деп атала, Илназ Бах аны «Аңла йөрәгімні» дейер еді. Енді қазір біз командаларының бір-бірсін нешік аңлағанларын текшірешек біз. 1 минут вақытлары бар, командалар сіздің нәқ міне 1 минут вақытларыңыз бола. Вақытыңыз бола, егітлер бірінші башлай. Мен ашай! Әліге конкурс рістемге ашай. Вақыт башланды. Мен, татарша. Сөйлесем. Әйе. Все. Шунан? Екіншісі? Светофор. Қызыл. Светофор. Әйе. Дәуәни. Әни. Әти, дәуәни. Әйе. Санала? Бал құрты. Бал. Балық, бал. Құрты. Бал құрты. Әйе. Әйде. Юғанда. Әзір. Композитор шыпшықлар. Композитор. Көрсе. Білмеймін неше. Композитор. Тез. Композитор. Нәрсе? Композитор. Пианино. Синтезатор. Композитор. Ламборджини. Композитор. Компот нәрсе? Композитор. Компьютер. Клавиатура. Компрессорный завод. Композитор. Әйде басқасыз. Уақыт тамам. Істем. Бітті, уақыт тамам. Құлақшындарыны салаласыз. Композитор шыпшықлар еді. Құлақшындарыны салаласыз. Балам, сен мұны ешіп аңлатылар. Әфәрин жігітлерге бит көп білдігіз. Шынлап. Чүнки... Бұл жырларla бәйлі түгілі мұны? Бұл балалар жырлары біздің балашақ жыры бәйгесінде жеңуе олаған жырлар. Камиля, 1 минут уақыттың башлаймыз. Bir güne. Нәрсе түгері? Bir güne. Birəv güne. Bir güne. Қабыл етілді. Qozan. Әйе. Керек мене телефон? Керек ми меңа? Телефон. Әйе. Аха, еш. Тигәнәкле. Нешек? Тигәнәкле. Кішкіне? Тигәнәкле. Күбәләгім? Тигәнәкле. Т? Т керек? Тигәнәк.
Әйе, тигәнәкле. Әйе, тигәнәкле. Л-е. Тигәнәкле. Әйе, күл буе. Күл буе. Күл. К. Күл. Күл буе. Аңламыйм. Күл буе. Тигәнәкле. Күл буе. Вакыт. Әйе. Ой, музыкасы шәп булды буның. Мин Сезгә күбрәк дә музыка шатымы. тыңладым. Әйе бит, шуның өчен куела бит инде әлеге музыка. Димәк, 3 дөрес җавап сездән. Тигәнәкле күл буе иде анда соңгысы. Әйе. Беләсезме, мин Камиләгә сокланып карап тордым. Ул һәрбер хәрефне бармаклары белән шулай оста аңлатты, малай. Мин генә аңлап бетермәдем. Әйе, теге инне күрсәтә, ләкин ул инглизчә ны күрсәтә. Димәк, афәрин сезгә һәм берничә мизгелдән без инде гомум нәтиҗәне дә беләчәкбез. Тапшыруыбыз ахырына якынлашты һәм инде гомум нәтиҗәне белер алдыннан без инде аларның күңелләре төшмәсен өчен бүләкләр тапшырабыз. Шаян ТВ-дан шундый матур гына кружкалар. Гомум нәтиҗә, дуслар, ничек шулай килеп чыккандыр? 7-гә 7. Димәк, яңа елда бу сезнең беренче җиңүләрегез. Әйдә, бөтенебезне. Ничек кенә булмасын, иске яңа ел белән һәм инде бу да безнең өчен бер бәйрәм, шатланырга, елмаерга бер сәбәп. Барыгызны да иске яңа ел бәйрәмнәре белән тәбрик итәбез. Елмаеп яшәгез һәм бу елда бик матур, бәхетле булсын. Сау булыгыз, дуслар!